TV. Хатын-кызны аңлауның ике юлы бар, тик әле берәү дә аны уйлап бетерә алмаган дигән бер акыл иясе. Бәйрәм белән кабатланмас шибәр, мөлаем, ягымлы хатын-кызлар. Бүгенге чыгарылышны нәкъ менә сезгә багышларбыз. Бәйрәм чыгарылышында бик теләсә дә Филус Кахиров катнаша алмаячак. Эстраданың алтын тавышының кабат хит-парадка кайтуын түземсезлек белән көтеп калабыз. Yüreğimde seni yarata indi. Yansa yana küysek ya sindip janada indi. Yaratasın Şağında hislerimden yürüsün kebek gülüm. Хәзер дуслар, әйдәгез премьераны каршы алыйк. Фируза, юлдашың булыйм әле. Ул бүген сезгә зур дулкынлану белән хит-парад кысаларында тәүге тапкыр клибын тәкъдим итә.
Бүгін біз резидентларыбызға идеал хатын-қыз ненде болырға тиеш деген сұрау бердік. Салауат Миниханов ise идеал хатын-қыз ол гүзәлім кебек болырға тиеш деп жауап берді. Гүзәлім белгілі мұны ишетіп бик шатланды. Хөрмәтле иратлар, сезгә дә Салаваттан үрнәк алып, тормыш иптәшләрегезне идеал хатын-қыз дип уйлап яшәгез дип әйтәсем килә. Her vakit yolumuna senin bulu özü şatlık şuna uyurken şuna kovanış sevinişlerde barısı sana Бәхетле йолдыз астында тудың әлі жаным тылсым хискә күмәле атадыр бәхет таңым Бәхетле йолдыз астында тудың әлі жаным тылсым хискә күмәле атадыр һәрбер таңым Хыялларны шын итәргә Юлыбыз һәрчак уңга Җитәкләшеп икәү бергә Чыгарбыз олы юлга Куаныч сөенешләрдә Барысы сиңа Yıldız astında Tudun мәлі жаным Тылсым хискә күмәле Атадыр бәхет таңым Бәхетле йыldыз астында Tudun мәлі жаным Тылсым хискә күмәле Атадыр һәрбер таңым Атадыр һәрбер таңым Бәхетле йыldыз астында Тудың мәлі жаным Тылсым хискә күмәле Атадыр бәхет таңым Бәхетле йыldыз астында Тудың мәлі жаным Тылсым хискә күмәле Атадыр һәрбер таңым Хит парадыбызга яңа гына килеп кергән Рузилә Бикә хатын-кыз сыйыклык кебек булырга тиеш дип саный. Ягъни кайсы савытка салсаң, шуның формасын алырга. Менә шундый хәлләр икән. Dünya kino yazmışlarına bittirelim tırmaşına da gül yüzün işe anlı her gün bəxtini qaranlıqda bir ayağa şükür
ise altından da kıymetli. Karamolda direyağa şükür etsin bulğanığa, suyunub şahlanıp yaşa, duası her bir damla. Ümitleri, hıyalları bulğanlar bik bəxtli. Kileşeke yaktı ümit, sündürmeye şekişi. Paramolan direyağa şükür etem bulğanığa, uylap koyam bəxtli doğandan bir dünyağa. Paramolan direyağa şükür etem bulğanığa, uylap koyam bəxtli doğandan bir dünyağa. Uylap koyam bəxtli doğandan bir dünyağa, doğandan bir dünyağa. Yazның ең ғажайып оқиғалары ТМТV премияларын тапшыру тантанасы бик тизден пирамида концертлар залында гүрләп узар. Кызыл киләм, кабатланмас образлар, хит җырлар. Кызыксындырдыммы? Димәк, 23 мартта пирамидада күрешкәнгә кадәр. Turmuşumның яме бар, сүйүү болганда, сени ойлап ярсыдым, көңүл толганда. Гашык этти сөйгөнүм, нурлуу көзлөрүң, жанга да байылмайып айткан сөзлөрүң. Turmuşumның яме бар, сүйүү болганда, сени ойлап ярсыдым, көңүл толганда. G'ashiq etdi suyganim, nurli ko'zlaring, jonga davo yilmayib aytgan so'zlaring. Motorim nurli ko'zingga, motorim tamli so'zingga, g'ashiq bo'ldim men sening zangar ko'zingga. Motorim nurli ko'zingga, motorim tamli so'zingga, g'ashiq bo'ldim men sening zangar ko'zingga. Сиңа deyip jыр yazam, yaratasыңмы? Meni riza жаным deyip ayta alasыңмы? Yüreğim seni suyup kaldım dey, yanımda sen мәңгіге кала аласыңмы? Motorim nurli ko'zingga, motorim tamli so'zingga, g'ashiq bo'ldim men sening zangar ko'zingga. Motorim nurli ko'zingga, motorim tamli so'zingga, g'ashiq bo'ldim men sening zangar ko'zingga. Motorim nurli ko'zingga, motorim tamli so'zingga, g'ashiq bo'ldim men sening zangar ko'zingga. Motorim nurli ko'zingga, motorim tamli so'zingga, g'ashiq bo'ldim men sening zangar ko'zingga.
Кем ул хатын-кыз дигән сорауга озак кына уйлап торганнан соң Булат Ингатуллин былай дип җавап бирде. Хатын-кыз ул ир кеше түгел. Ирләрдә булмаган сыйфатларны тулыландыручы, бизәүче зат ди. Сез дә белеп торыгыз. Нәкъ менә шулай булырга тиеш икәнен фикер буенча. Гомерләр ага су кебек үтә яшьлегем җилкәннәр җигеп соңлап булса да кайтасы иде үткәнне булмый кайтарып инде йөгерә елларым борылып карадым көзен яфрак Yazda kaman uylarım yegire yıllarım Mırılıp karadım Kızın yaprak kıyılsa da Yazda kaman uylarım Өткен ғұмырға Түрлісін туры келді көрілге Сағыш қапласа аяз көгімні Шатлық елмайып ашты көңілі Егіре елларым Барылып қарадым Көзін яфрак қиылса да Yazda kaman uylarım yegire yıllarım Mırılıp karadım Kızın yaprak kıyılsa da Yazda kaman uylarım Рәхмәт Худайга, рәхмәт дөньяга Сөйгән ярыма, туганнарыма Яшисе килә дуслар булганда Яшьлек дарманы янып торганда йөгерә елларым Борылып карадым Көзен яфрак кıyılsa da Yazda kaman uylarım yegire yıllarım Barılıp karadım Kızın yaprak kıyılsa da Yazda kaman uylarım Kızın yaprak kıyılsa da Yazda kaman uylarım Yazda kaman uylarım Хатын-кыз ул күңелле, хисләре кушканча яшәүче зат дип белдерде Люция Мусина. Шулай булсын да, чөнки артык акыллы хатын-кызлар күп кенә ир-атларны куркыта да бугай хәзер.
Yürmi yondağına Nikenligin sinanın onlağına Хан saraylar altın saray түгел байлық Бәхет икен шын ярату һәм саулық Дөньяларны куабыз біз куабыз Менә тоткан кебек булабыз Күңелләрдә изге хисләр йөксәк кенә Шын бәхет көйләренең тәмен тоябыз Дөньяларны куабыз біз куабыз Менә тоткан кебек булабыз Күңелләрдә изге хисләр йөксәк кенә Шын бәхет көйләренең тәмен тоябыз Бәхет бит ул ярап йөрми яндагына Никенлеген син аның аңлагына Гаиләләрдә булсын икән ул татулык Балаларның күңелендә яхшылык Дөньяларны куабыз без куабыз Менә тоткан кебек булабыз Күңелләрдә изге хисләр йөксәк кенә Шын бәхет көйләренең тәмен тоябыз Дөньяларны куабыз без куабыз Менә тоткан кебек булабыз Күңелләрдә изге хисләр йөксәк кенә Шын бәхет көйләренең тәмен тоябыз Бәхет бит ул ерак йөрми яндагына Никенлеген син аның аңлагына Шын дуслыкның кадерен белеп саклагына Бәхет сине үзе табар шунда гына Дөньяларны куабыз без куабыз Менә тоткан кебек булабыз Күңелләрдә изге хисләр йөксәк кенә Шын бәхет көйләренең тәмен тоябыз Дөньяларны куабыз без куабыз Менә тоткан кебек булабыз Күңелләрдә изге хисләр йөксәк кенә Шын бәхет көйләренең тәмен тоябыз Күңелләрдә изге хисләр йөксәк кенә Шын бәхет көйләренең тәмен тоябыз Шын бәхет көйләренең тәмен тоябыз Җиңүчеләр өчлегеннән бер адымда гына Раяз Фасихов тора. Хатын-кыз ул дигән җөмләне дәвам иттегәч, Раяз бу бит провокация дип көлде. Ул табышмак. Бер карасаң ут, икенчесендә су. Дөнья гүзәл затлар булганда гына мотор ди иптәш Фасихов. Алар өчен иң мотор җырлар иҗат ителә. Сугышлар башлана. Ходай без иратларның тормышына ям, мәгънә бирер өчен яраткандыр сезне дип белдерде хисле Раяз. Карашың бәйлән гашыйк иттең Яннарымнан узган чагында Мин дөньяда иң бәхетле кеше Синдәй сөйгән ярым барында Әйтерсең лә сандугачның үзе Моң тарата синең дәшүең Синең белән үткәрәсем килә Тормышымның һәрбер мизгелен Чәчәк бәйләмнәре бүләк итәм Исбат итеп сөю билгесен Син бит минем иркәм, син бит минем Өлешемә тигән көмешем Чәчәк бәйләмнәре бүләк итәм Исбат итеп сөю билгесен Син бит минем иркәм, син бит минем Өлешемә тигән көмешем
Кара кышлар кебек тату яшик, карамыйча кеше сүзенә. Балкып янган йолдызларга тиңсин, айлы кичнең сихри күгендә. Әйтерсең лә сандугачның үзе, моң тарата синең дәшүен. Синең белән үткәрәсем килә тормышымның һәрбер мизгелен. Чәчәк бәйләмнәрен бүләк итәм, исбат итеп сөю билгесен. Син бит минем иркәм, син бит минем өлешемә тигән көмешем. Чәчәк бәйләмнәрен бүләк итәм, исбат итеп сөю билгесен. Син бит минем иркәм, син бит минем өлешемә тигән көмешем. Çiçeklerim bula gider, İspat edip suyu bilgesen. Çiçek beylemleri bula gider, İspat edip suyu bilgesen. Sin bit minem irkem, sin bit minem ülüşüme tigen kümüşüm. Çeşek beylemleri bula gitem, İspat etip suyu bilgesen. Sin bit minem irkem, sin bit minem ülüşüme tigen kümüşüm. Sin bit minem irkem, sin bit minem ülüşüme tigen kümüşüm. Sin bit minem irkem, sin bit minem ülüşüme tigen kümüşüm. Хатын кыз ул беренче чиратта әни кеше. Дөньядагы иң мөһим кеше дип белдерде Ләйлә. Һәм аның белән килешми булмый. 8 мартта котлаучы кешеләр исемлеген яза башлаган булсагыз, иң беренче урында әнигезне язып куегыз, дуслар. Мизгелләрне сагынып көтәбез, гомерләр сизелми үтә. Йөрәкләрне әрнетеп бетеп, кемнәрдер мәңгелеккә китә. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйганышы. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләре тулганышы. Тәкъдирләр язылган маңгайга, урап үтеп булмый язмышына. Бәхет өчен җиргә туганыбыз, гөлгә күмәр өчен тормышына. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйганышы. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләре тулганышы.
Барыр юлыбыз yoqты булсын. Бетмәсен дөнья мәшәкате. Исән сау булганда туганнар, яшәүләрнең шунда рәхәте. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйган өчен. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләр тулган өчен. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйган өчен. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләр тулган өчен. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләр тулган өчен. Хатын-кызлар төрле була. Заман аларны кырыста, усалда буларга мәҗбүр итә. Ләкин хатын-кыз гүзәл зат булып калсын иде ди Рифат. Идеал хатын-кыз нинди дигән сорауга һәр ир өчен үз хатыны идеал буларга тиеш. Чөнки идеаллар эзләп йөрергә калсаң, булмый инде ул ди көмеш медаль иясе. Гына әйткән сүзләр бар, уйламыш әйткән сүзләр бар. Уйлап, ләкин чынлап әйткән сүзгә тешне кыса-кыса түзгәне бар. Күңел эретерлек сүзләр бар, ширдән терелтерлек сүзләр бар. Гомер буе йөрәк түрләрендә саклап йөртерлек. Инде кешешлек барды. Торулы. Күңел эретерлек сүзләр бар, ширдән терелтерлек сүзләр бар. Гомер буе йөрәк түрләрендә саклап йөртерлек сүзләр бар. Улым, сөйләшәсе бар. Сәлам, киләм әлбәттә. Әти, мин бүген кайтып тормам. Улым, Ят кешене бер сүз үз итә, кай чакта авыр бер сүздән дә яшәр өчен көч һәм дәрт бетә. Күңел эретерлек сүзләр бар. Туган көнегез белән сезне. Сезгә барысы өчен дә бик зур рәхмәт. син хәтерлисең. Улым, Саклап йөртерлек сүзләр бар. Исәнмесез, хәерле көн, эфирда мин Рифат Зарипов. Бүген олы хөрмәткә лаек укытучыбыз Шәмсия абый Сафиуллинның туган көне, юбилее. Сезне бүгенге шушы матур юбилейгыз чын күңелдән тәбрик итәбез. Әрем әшеседәй сүзләр бар, балдай татлы телле кешеләр бар. Айлар еллар гасыр югалмаган, эз калдырган изешләр бар. Күңел эретерлек сүзләр бар, ширдән терелтерлек сүзләр бар. Гомер буе йөрәк төрләрендә саклап йөртерлек сүзләр бар. Күңел эретерлек сүзләр бар, ширдән терелтерлек
Бүгінгі алтын медалебізні Марат Шайбаков Башқұртстан яқларына алып кетер. Тәуге жеңуі білән шын көңілден құтлыйбыз. Әміне идеал хатын-қыз деген темаға келсек, Марат мұнда консерватив қараш яқлы. Идеал хатын-қыз үзен тулайып иріне, балаларына бағышларға тиеш деген фикірде ол. Жиынадың кетерге, яшьләрең күзіңді, мин генә түгел бит, әрнисең үзеңді. Әліге варалар, бір генә адым бит, син минем яшьлектән яратқан ярым бит. Араны үзәргә, эзләмә юлларын, булса да башкалар. Алар мин булмамын, мин булмасылар алар. Минем күк яратмас, үзілгән аралар, яңыдан ялганмас. Шулай кирәк дисәң, хушлашып китербез. Син мине, мин сине, бәхетсез итәрбез. Ят ярлар янында, сагынып саргайып, үзіліп ялганып, гомерләр үтәрбез. Араны үзәргә, эзләмә юлларын, булса да башкалар. Алар мин булмамын, мин булмасылар алар. Минем күк яратмас, үзілгән аралар, яңыдан ялганмас. Без аерылышырга булдык. Мәхәббәт үтте бугай. Yılama yılıysan, sin şulay tiledin. Min birgen bəxtinin qədərin bilmədin. Dünyada yarlar köp, sina da, mina da. Sin bulması ol mina, ol bulma. Саклаганнарда гына мәхәббәт саклана. Араны үзәргә, эзләмә юлларын, булса да башкалар. Алар мин булмамын, мин булмасылар алар. Минем күк яратмас, үзілгән аралар, яңыдан ялганмас. Үзілгән аралар, яңыдан ялганмас. Урыннар билгеле бәйрәм кәефәт туды. Хушлашсак та ярыйдыр. Тик аңынча барлык әниләр, әбиләр, сеңелләр, апалар һәммәгезне якынлашып килүче халыкара хатын-кызлар көне белән ихластан котлап, бәйрәмнәрегез матур үтсен дигән теләктә калам. Сезнең белән мин Рамил Шәрәфиев идем. Чао. Әгәр тапшыруны карамый калган булсаң, YouTube'ка кер һәм безнең каналга языл.